Лилия Закирова. Көңіл ярасы. Алға таба тұрмышым ең көңілсіз кинодағыдай болды. Кіші өтірушілерге yol bir генә. Түрме. Мені сізнің янға яқын жібермәділер. Ниязны әтиегізнің опасы өзіне алды. Тик бір шарт қойды. Түрмәдән шыққаннан соң да олыңны күрмәячәксең. Бүтінләйгә баш тартсаң гына үзебезгә алабыз диделәр. Син бик бәләкәй идең, Нияз. Ә мине бик күп еллар төрмә көтә иде. Мин ризалаштым. Синең балалар йортында үсүеңне теләмәдем. Башка бер кайчанда күрә алмавымны белеп торсам да, гаиләдә син бәхетле булырсың дип уйладым. Хәер, уйларга вакытым да, аңым да юк иде минем ул вакытта. Барысы да мизгел эчендә хәл ителде. Ә Ильяс, син аларга бу хәлнең ничек булуын үзең сөйләдең. Мине якларга теләдең. Әтиегезнең гаиләсе мине генә түгел, сине дә үтерүчегә санады. Күпме генә ялварсам да, сине үзләренә алудан баш тарттылар. Төрмәдән мин сиңа хатлар яздым. Син бик бәләкәй, хат укырлык яшьтә түгел идең әле. Балалар йортындагы бер мәрхәмәтле тәрбияче миңа синең тормышыңны сөйләп җаваплар юллады. Мин җибәргән акчаларга күчтәнешләр алдым диде. Шул хатлар миңа яшәргә көч бирде. Әгәр ул хатлар булмаса, мин бәлки үземә кулда салган булыр идем. Ә мин яшәдем. Чөнки төрмәдән чыккач, сине эзләп табачагыма, балалар йортыннан алачагыма өметләндем. Тик тормыш мине уйлаганнан да катлаулырак булып чыкты. Бер вакыт минем хатларым җавапсыз кала башлады. 2 айдан артык көтеп тә җавап килмәгәч, мин телефон номерын табып, төрмә җитәкчесенә ялварып, балалар йортына шалтыраттым. Ә анда миңа сез сөйләгән тәрбияче башкача бездә эшләми, улыгыз авырып үлде диделәр. Бу сүзләрне ишеткәннән соң минем күз алларым караңгыланды. Алга таба инде мин яшәмәдем. Җан гына асрадым. Төрмәдән чыгуга Ниязны эзләп таптым мин. Сине тәрбияләп үстергән әниең белән сөйләштем. Тик ул минем сиңа якынаюыма каршы иде. Синең фотоларыңны күрсәтте. Уңышларың турында сөйләде. Улыңның тормышын җимерергә теләмәсәң, безнең тормыштан югал диде. Аның сүзләрендә хаклык бар иде. Мин төрмәдә утырып чыккан үтерүче хатын. Яшәргә урыным, эшләргә эшем юк. Төрмәдән чыккан кешене бер кайда да кулаш җәеп каршы алмыйлар. Ни бирә алайдым соң сиңа? Минем белән юклыкта интегеп яшәвеңне, ул чактагы матур тормышың җимерелүен теләмәдем. Моңа хакым юк иде. Ә Ильяс, бүгенге көнгә чаклы синең исән булуың хакында белмәдем шул. Әйе, мин юләр булганмын. Яңадан эзләп карамадым. Балалар йортының юлын таптамадым. Әгәр белгән булсам, ышандым шул. Шул бер сүзгә ышанып, бүтән тормышымны сызып ташладым. Бәлки ялгышып сине үлгән дигәннәрдер. Бәлки төрмәдә утыручы хатынның үзләренә шалтыратуларын теләмәгәннәрдер. Кем белсен? Кичерегез мине, балакайларым. Үлгәнче сезнең белән очраштырганы өчен Ходай Тәгаләгә мең рәхмәт. Бәхиллегегезне дә ала алсам, ә синең бүләкләреңне хәтерлим бит, әни, диде шул чак Ильяс елмаеп. Тәрбияче Тәслимә апа бирә иде аларны миңа. Әниең сине бик ярата, тиздән килеп алачак диде. Тик үсә төшкәч онытылган гына. Менә хәзер искә төште. Мине ул чакта башка балалар йортына күчергәннәр. Моны үзем дә соңрак кына белдем. Анда инде миңа синең әниең юктан башка сүз әйтүче булмады. Бер малай әнисен эзлим дип чыгып качкан иде. Бәлки шул да сәбәп булгандыр. Кичерегез мине, балакайларым. Ана күз яшьләренә буылып, уллары каршына тезләнде.
Тор әни, дип кочаклап алды аны Ильяс. Синең бер гаебең дә юк. Язмышыбыз шундый булгандыр, күрәмсең. Булай да бик күпне күргәнсең. Уйлап карасаң, син бит бу авырлыкларны минем тормышымны саклап калу хакына кичергәнсең. Хәзер инде барысы да артта калды. Ниһаять табыштык менә. Мин бит әнисез үсүдән бигрәк үземнең ташландык бала, әти-әниемә кирәксез булуымнан гарьләнә идем. Эх, әгәр язмыш безне алданрак очраштырган булса, хәзер барысы да башкача булачак әнием. Синең ике улың гына түгел, киленең һәм ике оногың да бар. Әйдә, тиз генә киемнәреңне җый әнием. Хәзер инде син ялгыз яшәмәссең. Нияз безгә кунакка килеп йөрер. Шулаймы, Никәш? Нияз елмаеп баш какты. Соңгы ширек гасыр гомерендә тамчы гына да бәхет күрмәгән, бары тик үлем көтеп яшәгән ана, бу хәлләрнең чын барлыкта булуына ышанып бетә алмыйча, гомерендә беренче тапкыр шатлыктан елый иде. Гөлчәчәк Хафизова укыды.